Зур Чиркли авылында гомер кичерүче Бирюковлар гаиләсендә бүген олы тантана. Хөрмәтле милләттәшебез Фагилә Сагадиевна Бирюкова үзенең 65 яшьлек олы юбилеен каршылый. Шушы матур гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан балалары, улы Усман, кызлары Зөлфия һәм Мәрьям гаиләләре белән котлыйлар. Адам баласына кайда туып, кайсы җирләрдә яшәргә туры киләчәген бер Аллаһ Тәгалә генә белә. Менә безнең газизыбыз да Пенза өлкәсенең Олы Труев авылында дөньяга аваз салып, бар гомерен дигәндәй Зур Чиркли авылында үткәрә. 1974 елны ул олы тормышка билет алып дигәндәй медицина училищесын тәмамлап, кулына шәфкать туташы дипломын алып, Кузнецк шәһәренең хастаханәсендә 1 ел практикасын үтә. Шулай җиңел аягы белән дигәндәй 40 елдан артык халык иминлеге сагында, башлап Никулино станциясендә, аннары Зур Чиркли авылы амбулаториясында хезмәт куя. Хезмәте белән бер рәттән ул бу дөньяда булган иң олы вазифасын, ана булуында бик пөхтә килеш булдыра. 3 баласын, яраткан тормыш иптәше, газиз әтиебез белән матур тәрбияләп олы тормыш юлына чыгаралар. Ничек өлгергәнен үзе генә белгәндер. Ләкин эшендә дә ул хөрмәт ителгән белгеч була. Авылдашлары арасында да киң күңеллелеге белән, ярдәмгә ашкынып торуы белән хөрмәт тота. Әти-әниебез, без балалары өчен гомере буе виждан көзгесе, олы үрнәкләр булдылар. Икесе дә үз хезмәт тармакларында алдынгылык алып барып, гаиләләрендә дә үз вазифаларын лаеклы килеш үтәделәр. Без хәзер барыбыз да олыгаеп, үз гаиләләребез белән яшибез. 2 кызлары да кышлар сыман оядан очып китеп, Рязань өлкәсендә гаиләләребез белән гомер итәбез. Уллары якынрак яшәп, аларга атна сайын кайтып, киленнәре белән бар эшләрендә дә иң беренче ярдәмчеләре булып торалар. Әбисенең юбилеена олы бүләк ясап, беренче оныклары Мәдинәбез дә бу көннәрдә кулына әбисен кабатлап медицина университетын тәмамлап, белгеч дипломы алды. Анарга әбисе бик шатлана, чөнки алма алмагачтан ерак төшми дигәндәй, аны кабатлаучылар бар. Әниебез әйтеп бетергесез сабырлык иясе. Шул кадәр бу тормышны тирәнтен аңлаучан шәхес. 2 дөньяны да тигез итеп күреп, ул тыйганнан тыелып, кушканлыгына үтәп, дин юлыннан нык атлый, һәм безне дә шулай ук яшәргә өнди. Тормыш юлыбызда яшәү өлгесе булган әниебез, син җирдә безнең иң газиз, якын кешебез. Син безне тудырган, күкрәк сөтен имезгән, җыр көйләп бишектә тирбәткән, беренче елмаюыбызны күреп куанган, туган телне өйрәткән, халкыбыз моңын күңелебезгә сеңдергән. Әниебез, синең кылган изгелекләреңне санап бетерү мөмкинме соң? Без сине яратып, сиңа сокланып, синнән яшәү көче алып яшибез. Сөекле хатыным, яраткан әниебез һәм әбекәебез. Котлыйбыз ихластан сине 65 яшьлек матур юбилеең белән. Син бу тормышта бик күп авырлыклар аша сыналып, күпне күреп гомер кичергән кеше. Ләкин синең җитдилегең, бу тормышка оптимистик карашың гел алга этәреп яшәтте. Барысы өчен дә без сиңа түбән генә башыбызны иеп рәхмәт укыйбыз. Син олы хәрефтән хатын да, әни дә була алдың. Яраткан кеше безгә бит 65 тулды бүген. Гомерең азагынача аяз булсын күгең. Синнән дә юк кадерлерәк, сөеклерәк кешебез. Шуңа күрә беренчеләр котлыйбыз тик үзебез. Гомер буе ашың пешкән, өең булды гел пөхтә. Ничек кенә өлгердең син сөеклебез бар эшкә? Кадерледән дә кадерле, иң газиз әнкәебез. Бала булып кала һаман яныңда йөрәгебез. Әти дә елмаеп яши син яныңда вакытта. Бәхетле булсаң иде син, әнкәй килгән картлыкта. Котлы булсын, матур булсын газиз туган көннәрең. Бүләккә җыр сайладылар иң якын кешеләрең. Хөрмәтле Фагилә Сагадиевна, матур 65 яшьлек юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Безне уйламыйча үткән 1 минутың юктыр синең.
Безнең өчен йөрәгеңдә дөрләп торган уттыр сине. Әни көтә дигән бер уй сеңгән инде безнең канга. Шатлыкта да, борчуда да җыелабыз синең янга. Әни көтә дигән бер уй сеңгән инде безнең канга. Шатлыкта да, борчуда да җыелабыз синең янга. Яшәүләрнең ямен кемдер күрәштә күрә данда. Син яшисең йөрәк җылым җитсен диеп балаларга. Рәхмәтемнең иң зурысы җырым булып сиңа яусын. Туган көнең белән котлап изгелекнең телим барсын. Рәхмәтемнең иң зурысы җырым булып сиңа яусын. Туган көнең белән котлап изгелекнең телим барсын. Әни көтә дигән бер уй сеңгән инде безнең канга. Шатлыкта да, борчуда да җыелабыз синең янга. Әни көтә дигән бер уй сеңгән инде безнең канга. Әни көтә дигән бер уй сеңгән инде безнең канга. Безнең канга.